MTV. Хәерле кич, дусларым. Салкын көзнең матур бер кичен минем белән уздырыгыз өчен рәхмәтемне җиткереп, кайнар сәламнарымны юллап, мин Диана Таҗетдинова яшьлек тавышы хит парадын ачык дип игълан итәм. Бүген яшьлек тавышы хит парадының премиясын тапшырып, җырчыларыбызга төрле номинацияләрдә беренчелекне өләшәм. Әник, аларга шатлык, миңа рәхәт. Озакка сузмый башлыйк. Яшьлек тавышы хит парады гадәттәгечә бер резиденты белән сау булаша. Әлеге клипны хит парад кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Бәхет чишмәсенә туктап, эчтем суны салкынын, эчтем учлап, эчтем җырлап, бастым йөрәк ялкынын. Эх, бәхет чишмәсе, серне сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кулна, агасын шуңа уйна. Эх, бәхет чишмәсе, серне сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кулна, агасын шуңа уйна. Яшьлек тавышы сезне яшь талантлар белән таныштыруын дәвам итә. Бүгенге премьераны каршы алыйк. Җырны ышатсагыз, тавышлар юллагыз.
Татар җыры фестиваленә дә сынаулы көннәр калып килә. Пирамида концертлар залында узачак әлеге тамаша быел 18-нче тапкыр уздырыла. Билетлар инде сатуда. Белешмәләр өчен телефон 596-196. Bir күрүдә гашык булдым мине сиңа, шушы көннән алып тыңгы юкы миңа. Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр, күзләрем көндә сине эзләр. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар, йолдыз булып күңелемнең күгендә. Никләр очрадың йөргән юлларымда, оныта алмам инде гомергә. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Нишлим икән, нигә очраттым иркәм, син һаман да тик минем күңелемдә. Ничек тырышсам да онталмам сине, кил яныма, көтәм сине бүген дә. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Кайлардан аерсам да син генә уйларымда. Адилә башкаруында шатланам мин җыры әле күптән түгел генә хит парадыбызга керде. Ләкин инде тамашачылар арасында ул зур кызыксыну уятты. Күпләр Адиләне яшьлек тавышы хит парадында катнашуы белән котлап, аның өчен тавышлар юллавын җиткерә икән. Алга таба да шулай дәвам итсен, клипны карыйк. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулай тыйыламын, күзен кысып көлә күктә айда.
Мизгелләр җыры белән хит парадыбызда алдынгы урыннарда торучы Илсур Мустафинның клибы юк. Шуңа күрә ул клиплар номинациясеннән төшеп кала. Аның өчен тирән мәгънәле җыр номинациясе туры килер иде. Менә үзегез тыңлап карагыз. Экраннарда Илсур Мустафин. Гомерләре керен усыныга, исмиләр җилләрдә карышыга, сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Җитешеп калырга татырга, сөюнең шатлыгын рәхәте, кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Дуслар, яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юлларга яки безнең сайтта тавышлар калдырырга онытмагыз. Әлеге киләсе резидентыбызны тыңлап узыйк. Килдем әле сезнең янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен,
жырлап тұрсын көңіліміз. Суғышылар болмасын жерде, балалар шат болсынар. Дос туған якындар бізіні сүйіндіріп тұрсынар. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болыңыз, матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлыңыз, қояшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз, дейіп шатылық мезгілерін, жырлап тұрсын көңіліміз. Қояшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз, дейіп шатылық мезгілерін, жырлап тұрсын көңіліміз. Бик қадірлі болып қына матур тұрмышта яшик. Бірге болып, бірден болып, жерге шатылық үләшик. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болыңыз, матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлыңыз, қояшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз, дейіп шатылық мезгілерін, жырлап тұрсын көңіліміз. Қояшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз, дейіп шатылық мезгілерін, жырлап тұрсын көңіліміз. Дейіп шатылық мезгілерін, жырлап тұрсын көңіліміз, жырлап тұрсын көңіліміз. Уйна дустым гармуныңны жырына төшерелгән клип мөгъҗизалы. Биредә матур кызлар, матур биюләр, костюмнар, хәтта сихер дә бар. Шуңа күрә Камалия лайыклы рәвештә мөгъҗизага ышанам номинациясендә җиңеп чыга. Карыйбыз.
син, кулаңда көмеш йөзек, исләремә төшермәгез үзәкләремне өзеп. Исләремә төшермәгез үзәкләремне өзеп. Уйна, дустым, гармуныңны, бежырлаган көйләрне. Син уйнаган, бежырлаган, калсын сагынып сөйләргә. Син уйнаган, бежырлаган, калсын сагынып сөйләргә. Сез минем белән килешерсезме, юкмы, ә кайда син җырына төшерелгән клип кинога ошаган. Монда тулы бер мәхәббәт тарихы яшеренә. Егет коллегасына гашыйк була, кыз аны сизми йөри, ә соңнан гадәттәгечә ярату барлыкка килә. Шуңа күрә мин әлеге клипны мәхәббәтле номинациясендә җиңүче дип таптым. Карыйбыз. Жәйге күннәр, болында гүлләр, кайда калдылар соң ул чакылар? Тәүге саф хисләр, тылсымлы кишләр, кайда безнең ялкын учакылар? Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Әйләнді жырға, кайчан бергә тормыш корырбыз? Искә төшереп үткән чакларны, бергә бик бәхетле булырбыз. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Синдә уйлыйсың, синдә көтәсең, шулай гомерләрне үтәсең. Тизрәк күрешик, барсын аңлашик, бушка яшьлегебез үтмәсен. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин.
Кайшам очрашабыз, Ümitlenip seni gütem min. Марти исеме астында жырлаучы Марат Ахмадиевның жырына да тукталып узыйк. Авылым клибында табигать күренешләре, авылның матурлыгы чагылыш таба. Әлеге жыр матур кадрларга бай номинациясында беренчелекне яулый алыр иде. Менә үзегез карагыз. 3нче урынга лаек булган җырчыны каршы алыгыз. Балачак үскен ягым, сагыныклар исеме төшерәм. Җәйгем аттыр көннәрдә, ай зәңгәр күкләрдә, очып кайтам туган үскән җиргә. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Авылым, авылыкайым, таныш һәрбер сукмагым, ялан тәпие кергән якларым. Урамнарны бер итеп, яшьтәшләрне үз итеп, уйнап үстек синең кочагында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Газиз туган йорткайым, бишек җырын җырлады әнкәйем. Бергә типсен йөрәкләр, бергә узсын гомерләр, матур тормыш бәхет шатлыгында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде.
Айсулу Файзрахмановага да чират җитте. Жашы кызның назлы җилләр җырына төшерелгән клибында үзенчәлекләр шактый күп. Клипта моңынчы татар эстрадасында булмаган бокс күренешләре дә бар. Ә эчтәлек ягыннан карасак, ул мәхәббәт темасына бәйле. Барысын бергә кушып, мин Айсулуга эксклюзив клип номинациясендә җиңү тапшырам. Сезнең экраннарда көмеш медаль иясе. Ашкыныпла язгы җил очып керде. Чәчәкләр хуш исе белән синнән сәлам китерде. Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Искандер. Айсылу. Чәчләремне тибрәндерә язның назлы. Ярышка әзерләнәсең? Юк, үзем өчен. Просто былай гына. Ничего себе былай гына. А ты крутой. Өйрәтимме? Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Язның җылы сәхәр җаныга һәр йөрәк. Как дела? Au début, nous avons fait ça parce que nous avons dans quelques minutes qu'on va faire me rappeler. Nous avons fait ça alors tout ça les bons bani. Semses. Безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Әмінә келесі клип шаққаттырды номинациясында җиңү яулый. Марсилияның мода җырына төшерелгән әлеге клип бик кызыклы килеп чыккан. Биредә ирония да, матурлык та, мода да бар. Әлеге үзенчәлекле клип өчен 13-20 номерына тавышлар юламый калмагыз. Яшьлек тавышының беренче урынын каршы алыгыз. Илгә.
яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, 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 булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Ай-яй Киен заманча гламур журналда Күңелгәйин күкләргә очар Ким булмассың һич син косма кызда Бәхтең килеп иңеңнән кышар Мода, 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 булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, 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 булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода белән киенә белү Сихри рәхәтлек бирә күзләргә Бөтен дөньялар ямьләнеп китә Шатлык нур өсти хәтта күзләргә Мода, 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 булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, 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 булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, мода, мода Шулай итеп, 1 сәгать узып та китте. Сезнең белән әлеге вакыт дәвамында мин Диана Таҗетдинова идем. Икенче атнага шушы ук урында очрашырбыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.